Монда бер яфрак та юк. Ә бу нәрсә? Үзе яшел. Чәнчи. Исе, хуш исле, үзе яшел, үзе чәнчи. Нәрсә икән бу? Дустым, ә син беләсеңме? Нәрсә бу? Әйе, әйе, ылыс. Ә мин Гөлфия апа. Һәм без сезнең белән күңелле әлифба дәресендә. Ой, буран чыга. Ышыкка качырга кирәк, ышыкка. Менә монда ышык ахыры. Ой, рәхәт булып китте. Җил керми торган урын ышык дип атала. Бу ышыкта ылыслар арасында нинди хәреф яшеренгән икән? Ы, ылыс, ы, ышык. Ә ылыслы агач турында син җыр беләсеңме? Мин беләм. Чыршы турында җырны тыңлап китик әле. Чыршы, чыршы, без сине сагынып көттек ел буе. Син тагын да матурырак бизәлгәнсең бу юлы. Син тагын да матурырак бизәлгәнсең бу юлы. Энҗе карлар ябып үткән синең ылысларыңа. Күп бүләкләр китергәнсең без нәни дусларыңа. Күп бүләкләр китергәнсең без нәни дусларыңа. Кыш бабайның сакалы, борыны кызыл икән. Ул кар кызын иярткән дә безгә дә килеп җиткән. Ул кар кызын иярткән дә безгә дә килеп җиткән. Кыш бабайның сакалына ап-ак карлар коелган. Безне котлап йөри-йөри бабай карга егылган. Безне котлап йөри-йөри бабай карга егылган. Кыш бабай кар кызы белән үткән юллар таптатып. Нигә икән мондый бәйрәм елга бер генә тапкыр? Нигә икән мондый бәйрәм елга бер генә тапкыр? Бу җырны без гадәттә Яңа ел бәйрәмендә җырлыйбыз. Бу җырны әле әниләрең дә беләдер, әтиләрең дә беләдер. Бергә-бергә җырлап алыгыз. Ә без хәзер ы хәрефенең язылышын карап китик. Игътибар экранга. Дустым, бигрәк күп таяклар монда. Әйдә әле, башта бер таякны сызып карыйк. Афәрин. Хәзер әз генә урын калдыр әле, икенче таякны сызып куйык. Әйе, ә менә таякның астында кечкенә генә түгәрәк кебек бар. Менә шуны ясап куй әле. Афәрин, яхшы. Әйдә әле хәзер язма хәрефне язып карыйк. Булдырасың, булдырасың. Минем белән бергә кабатла, бергәләп өйрәник әле. Башта кечкенә генә борын ясыйбыз. Менә шулай сыздык. Хәзер өстән аска таба төшәбез. Әз генә түгәрәкләп тагын менәбез. Әйе, тагын бер кечкенә генә сызык ясап куябыз да, икенче як сызыгын төшәбез һәм кечкенә генә койрык ясыйбыз. Бигрәк матур хәреф бу. Афәрин, булдырдың. Ы хәрефенә сүзләр бик күп булмаса да, бу хәреф үзе бигрәк матур. Без синең белән бүген ышык, ылыс сүзләрен карап киттек, язырга да өйрәндек. Ә хәзер, дустым, ы хәрефе турында бик матур видео кара әле. Анда да яңа сүзләр бардыр. Өйрәнеп, миңа да сөйләрсең. Күңелле әлифба дәресләрендә күрешкәнгә кадәр. Ахалай, махалай, боғыр, боғыр. Ахалай, ахалай, махалай. Ахалай, махалай. Хәзер мин синең киләчәгеңне сөйләп бирәм. Ырым-бырым. Бу ырым киләчәкне күрсәтер. А-а-а-а! Күрәм, күрәм, бегемотны күрәм. Иртәгә син минем белән уйныйчаксың. А-а-а-ха! Күрәм, күрәм, хәзер тегеннән алмаз керәчәк. Эй, хыялый. Әлбәттә күрәсең инде соң син бит минем килгәнне карап тордың. Нишлисең? Сизәм, сизәм, сиңа начар энергия кергән. А, сизәм. Бик, бик, бик начар энергия. Аны куып чыгарга кирәк. Утыр, улым, утыр. Хәзер мин сиңа киләчәгеңне сөйләячәкмен. Ха-ха-ха-ха! И, кызым, башыңны катырма әле, юк-бар белән. Менә бу уенчыкларыңа сөйлә киләчәгеңне. Әй, угылым, мин шулай гел шаярмас идем. Күрәм, син тиздән егылачаксың. Кит әле, нинди юк-барны сөйлисең, тигез җирдә нинди егылу ди инде ул, ә? А! Ха-ха-ха-ха! Менә күрдеңме? Мин шуңа әйттем, тыңларга өйрәнергә кирәк иде. Эй, тыңларга өйрәнергә кирәк, тыңларга. Бу бары тик синең уенчыгың гына. Мин шул син җыештырып куймаганга өстенә басып егыла яздым. Мин әкиятне сөйләмим, мин киләчәкне сөйлим. Күрәм, күрәм. О, тиздән Россиянең атказанган кешесе булачаксың. Минме? Чынлапмы? Әйбәт. Әйдә, әйдә, дәвам ит, тагын нәрсә эшлим? Күрәм! Күрәм. Күңелле алифбаның ике санын күрәм. Тиздән булачак икенче сезоны. Эй, кызым, и берүк сүзләрең амин дигән сәгатькә туры килә күрсен. Бөтен менә кечкенә һәм зур малайлар синең сүзләреңне берүк ишетә күрсеннәр иде. Берүк, амин. Ишетер, ишетер. Син куркма. Тукта, тукта. Туктап торам бит инде. Күрәм, син акчаларыңны югалтачаксың. Эй, ничек югалтырмын инде мин аларны? Булмаган акчаны дип әйтте ди. Мәле, бу авызларны иснәп кара әле. Күрмим, барыбер күрмим. Ишетәсеңме? 1000 тавыш килә. Бир әле 1000 акча. Әллә 1000 биргәч күрә башлыйсыңмы? Бәлки күрә башлармын әле. Кара. Моның чыннан да бөтен әйткәне тормышка ашып бара бит. Әллә белеп эшли инде шунда. Я, кызым, тагын нәрсәләр күрәсең, әйт инде. Аңлашылды. Ырым, ырым белән, кызым, кая бир әле моны? Ырым, ырым белән. Ләкин безгә бер ы хәрефе генә ярдәм итә ала. Бернинди күрәзәче дә, бернинди чегән дә, бернинди ахалай-махалайлар да ярдәм итми. Безгә бар тик ы хәрефе ярдәм итә алачак. Булды, аңладым ы икәнен. Ы хәрефе, чык әле, безгә ярдәм ит әле. Әнә үзе. Күптән күзәтеп ятам инде мин сезне. Ызгышсалар гына ярар иде дип. Күрәм, күрәм. Зөбәйдәнең ырымын бетерер өчен озак итеп ы дип әйтергә кирәк. Әзерме? Әйдә. О, менә бит, ниһаять бу ырымнан котылдык. Рәхмәт сиңа, ы хәрефе. Рәхмәт. Дөрес әйтәсең, Алмаз. Ы. Ә сез миңа сүзләр әйтмәссезме соң? Нинди тагын сүзләр? Әйтәбез, әйтәбез. Менә бит син шөгыльләнгән әйбер, э, ул ырым иде. Ы хәрефенә башлана. Тагын ниндиләрен беләсең, кызым? Әйе, мин бер генә сүз хәтерлим. Ылыс. Дөрес. Ә тагын бик мөһим сүз бар сиңа башланган. Ул ышаныч. Бер-беребезнең ышанычын аклап яшәргә язсын, шулаймы? Шәп! Юк булды, сау бул. Сау бул. Кызлар, малайлар, кызым сиңа да әйтәм, сез дә игътибар белән тыңлагыз. Бернинди дә сихер-михер, ырым-шырымнарга ышана күрмәгез. Сез бары тик үзегезгә, үзегезнең якыннарыгызга, әлбәттә, әти-әниләрегезгә генә ышаныгыз. Аңладым, әти. Алка? Беләзек? Әти, болар бит минеке түгел. Күрәм, күрәм, миңа лайклар куя башладылар. Безнең каналга язылдылар. А-а-а-а! Ярый әле акчаны.